Benim tatavlarım başlandı Мәскәү мәктәбендә. 30 малайлар история укый башлаганда, Куликовская битва, мин бер татар, вот берсем гаепле шул татар-монгольский иш. Вот шунда мин татарларны кайсы вакытны татар ренессанс турында уйлый башлыйсың. Әмма бер ләкин бар. Ул ләкин турында ужымындас сөйләрләр. Шул ләкин безнең халык өчен бик файдалы процесс. Ул ләкиннең исеме ассимиляция. Тагын бер факт безнең шәһәрдә. Мин сезгә зур академиянең 10 академик турында сөйләдем. Шул 9-ны атаклы галимнәрнең балалар татарча сөйләшмәгән түгел, аңламыйлар. Ничек син туктатырга шулар ассимиляция? Вот шуның өчен бер теорема бар. Баштан татарча әйтәм, аннан русча. Күп милләт илләрдә этник гармония халыкның күп теллек ашарга мөмкин. Күп теллек аша, бер тел аша түгел. Без яратабыз сөйләшергә, без халыкны яратабыз, илне яратабыз. Ул яхшы, но дөрес түгел. Безнең халык яхшы, бик яхшы түгел. Аны яхшыртырга кирәк хәзер. Яхшыртыр өчен, яхшыртыр өчен гражданлык бурычын халык алдында тәрбияләргә кирәк. Хәзер инде кемдер әйтте монда милли мәктәпләр безнең ул шишмә кебек. Без академиклар китәбез, татар телен онытабыз, аны компенсация ничек кирәк. Шул бер компенсациябыз бар. Милли мәктәпләр. Милли мәктәпләр алар көчлерәк балаларны чыгаралар. Чөнки милли мәктәптән җегетләр, кызлар, алар ике тапкыр акыллырак, алар иҗади, кеше